Ақтоғайда шақты районларда 2019 ел ішчәнлігіні еғмақ ясау сессиялар өті. Узған атнада ол Тіләші районында узды. Тіләші негізді ауыл қожалығы районы санала. Алынған табышының да 30% игеншіліктен болса, 70% тірлікшілік тармағына туры келі. Район тәулік сайын 64 тонна сүт жетіштірі. Келешекте бұл көрсеткішіні 100 тоннаға жеткіру бұрышын қоя аграрилар. Әміна игеншілікте шақты тарышасы бар әлі. Узған ел, мәселен, 1 гектардан орташа 25 сетнердан ортығырақ оңыр жейіп алғандар. Олан қожалығында бұсан 36 сетнер ярымға жейті. Демек районда бір түклілер оңыршын арттырырға мүмкіндіктер бар. Район жетекшісі Нәжип Хажипов орташа қызмет хақына да тоқталды. Айлық 15-16 мың сом аларны қанағатландырмей. Чөнки Қазанға яқын орнашқандықтан көпшілік шәһәргә барып ішке орнаша. Тіләші агры хужалығына да оқырынлап яңа инвесторлар табыла башлаган. Аның 4 бүлікшәсе хәзер яңа хужалар қолында. Ауырлық белән булса да алга китеш сизеләдиләр. Сессия эшенә кадәр игенче хужалығында югары сыйфатлы терлек азыгы әзерләүче цехны ачтылар. Аграр министр Марат Җаббаров фикеренчә, андый цехлар төзүне башка районнарда башлап җибәрергә тиеш. Шунсыз терлекчелектә күрсәткечләрне арттырып булмаячак. Теманың дәвамы киләсе язмада. Яңалыкларны гамәлдә кулланмый гына аграр тармакның икътисадын күтәрү мөмкин түгел. Игенче хуҗалыгы узган елның 10 ноябрендә азык әзерләү цехына нигез салган иде. Бүген аны тантаналы рәвештә эшләтеп җибәрделәр. Бүгенге көндә менә тулы кешене эшләтәбез. Инде менә 3-4 көннәр бүген бара. Җибәргәнгә тула бик төште безнең 7 миллионга. Бүгенге көндә шушыңа бәйле рәвештә эшләнә безнең 1000 башка корм площадка. Иннаның 40-50% эшләнгән, менә суларын кертеп, карма юлларын ясап, эшләрне эшләп бетерәсе кала язга чыккач. Әлбәттә, яңа цехның азык эшләү куәте зур. Мондый мөмкинлекне бер хуҗалык өчен генә куллану аз дип искәртте аграр министр Марат Җаббаров. Яңалыктан янәшәдәге фермерлар шәхси хуҗалыкларга да сыйфатлы терлек азыгы куллану җаен табырга кирәк. Карман центрның кирәклеген ахыргы вакытта акча санаган кеше аңлый башлады. Нәрсәгә кирәк икәнен, нинди файдасы бар икәнен. Бу карман центрның файдасы бу хуҗалыкка гына түгел, якын хуҗалыкларга да файдасы тия атласа, безнең ЛПХ-га да кемнең иде хайваннар сыерлары бар, атласа аны шул направлениедә оештырырга кирәк. Безнең Лайбер Кукма районында бик көчле итеп оештырылган. Бу карман центрның файдасын, бу карман центрның экономикасын барыбыз да күрәбез дә, аңлыйбыз да, сизәбез дә. Тіләші районындагы бу башлангыч дәвамлы булырга тиеш. Тагын 2 хуҗалыкта быел шундый азык әзерләү цехлары төзеләчәк. Сыйфатлы терлек азыгы продукция җитештерү күләмен һичшиксез арттырачак дип өметләнә район җитәкчелеге. Көндәлек ел әйләнә 100 тонна сөткә дип чыгарга. Моның өчен мөмкинлекләр бар, тырышып эшләргә генә кирәк. Шунсыз бер нәрсә дә алга таба алып барып булмый. Сыйфат һәм күләм. Сыйфат һәм күләм. Мондый азык әзерләү үзәкләрен без яңадан 2 хуҗалыкта быел планлаштырабыз. Әлеге цехта әзерләнгән сыйфатлы азыкны игенче хуҗалыгы терлекләре авыз итеп караган инде. Беренче нәтиҗәләр дә билгеле. Бүген төп бурыч һәрбер яңалыкның нәтиҗәсен барлап, исәпләп карау. 5 төрле позициядә азыкны әзерләйбез бүгенге көндә. Ташланган сыерларга аерым бер төрле, яшь молотняка бер төрле. Савым сыерларына 2 төрле, һәрберсенең шулай үзе рационнар нигезендә эшләнелә. Игенче хуҗалыгында терлек симертү комплексы да төзелә башлаган. Быелның июлендә эшләп китәр дип өметләнәләр. Анысы 16 миллион сумга төшәчәк. Әлегә ташламалы кредитлар алынган. Төзеп бетергәч, хөкүмәт чыгымнарның бер өлешен каплаячак икән. Янәшәдә 504 баш савым сыерына, саву залы белән заманча комплекста төзергә ниятләре. Анысына бүген Киров өлкәсенең АПК проект оешмасы белән килешү имзаладылар. Мондый комплекс Россиядә 6 гына Киров өлкәсенә баргач күреп кайтканнар. Тіләші районы бу көнне 2019 елга эшчәнлегенә хисап тотты. Башкарылган эшләр турында мәдәният йортындагы күргәзмәдәге саннар аша танышырга була иде. Шунда ук җирле җитештерүчеләрнең товарлары да урын алган. Мәсәлән, Үзәк авылында эшләп килүче Ошма кооперативы 3 фермер 10 шәхси хуҗалыкны берләштергән. Яшелчә эшкәртү белән мәшгульләр. Алар үстергән, җитештергән үзләренең яшелчәләрен безгә алып килеп издавайталар. Без аны инде шайтырып, паковайтып, җуып, әрчеп Казанга шәһәргә илтеп завайтабыз. Мондый барангының бәясе юк, әршигәш аның бәясе дә икенчесе үзебездә уже файдасы кала күбрәк. Юылган кабыгыннан әршелгән вакуум белән пакетларга салынган яшелчәнең саклану вакыты 7 тәүлек. Үзәк авылындагы буш фермаларны төзәтеп, җиһазлар кайтартып, шунда эшли егетләр. Яшелчәне булай эшкәртүнең өстенлекләре бихисап икән бит, саны китсәң.
Әрчилгән бәрәңгенең өстенлеге шунда, моның 40% кабыкка, ишреккә, балчыкка китеп бара. Аннан соң шәһәрдәге кафе рестораннарның кухняларын пеширатмыйча су кулланышы кирәк булмый, суга түлисе юк. Тыбо бәрәңге кабыгын чыгарып саласы юк. Аннан соң сакларга урын кирәк түгел. Аннан соң иң главное урлау кими. Кухнядан уже безнең поварларыбыз бу граммнап килә бит инде. Шактый вакыт тик торган май заводы да узган ел кабат ишекләрен ачкан. Тәүлегенә 50 тонна сөт эшкәртә. Киләчәктә эшкәртү күләмен 100 тоннага җиткерү бурычы куела. Шулай ук мал чалу цехы эшли башлаган, питомникта мәйданнарын арттырган. 2019 елда район буенча 1,63 миллиард сумлык продукция җитештерелде. Еллык үсеш %3%. Продукциянең 84% өле хуҗалыкларга, 16% крестьян фермер хуҗалыкларына туры килде. Барлыгы 1 миллиард сумнан артык продукция сатылып, еллык үсеш %8% тәшкил итте. Кергән акчаның 70% терлекчелек, 30% үсемчелек тармагыннан булды. Әмма күрсәткечләр бик мактанырлык түгел әле. Районның икътисади ягын тотрыкландырырга кирәк. Хезмәт хаклары бер кешегә туры килгән җитештерүчәнлекне арттыруда шактый тырышырга кирәк. Республика рейтингында акча кермәйсә, безнең район бүгенге көндә бары тик 36 урында. Бер хезмәткәр акча кереме 40 урында. 2019 ел нәтиҗәләре буенча җитештерү икътисад күрсәткечләре буенча район үз позициясен 3 пунктка төшерде. Алга таба әлбәттә безгә җитештерүләр ныклап программаны тармакта эшләргә туры киләчәк. Район узган ел һәр гектардан уртача 25 центнердан артыграк уңыш җыеп алган. Бу күрсәткечне дә яхшыртырга кирәк. Алан хуҗалыгы калганнарга үлге булырга тиеш. Район сессиясе эшендә катнашкан аграр министр Марат Җаббаров киләчәккә бурычлар билгеләде. Уртача хезмәт хакына игътибар итәргә кирәк. Бигрәк тә Казанга якын җирлекләрдә бу мөһим фактор. Бездә аена 15-17 мең сум түләп торучы хуҗалыклар бар. Бу бик аз. Мондый хуҗалыклардан бернинди нәтиҗәләр дә алга китештә көтәсе юк. Бу мәсьәләгә игътибар итүегез сорала. Заманча яңалыклар кулланырга, нәтиҗәле итеп эшләргә кирәк. Бүген моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. 2025 елга Теләче районының үсеш картасы эшләнгән. Бурычлар билгеле, шуларны тормышка ашыруда армый талмый эшлисе генә кала.